Тукай біздің халықтың өткені, бүгінгісі һәм келешегі. Тукай турында ойланмаған, аның шиғырларын, аның әсерлерін оқып сықламаған татар кішісі жоқтыр деп ойлаймын. Татарларға түгіл, ол енді бүтін Түрки дүнияға танылған шәхіс. Міне әгерде аның ижаты, аның әсерлерінің тереңлігі, кең құлашлығы жағынан бірге аның ешін, көп яшеген ешін бұл дүнияда, бұл жер шарында шағаштырып қарасаң, har kişide şok қатырлық. Шул қысқа ғана ғұмыр ішінде ол халықтың бәріне өтіп кіре тұрған әсерлерін қалдырды. Һәм алар татар халқы көп яшәр бұл жер шарында, дүнияда. Шул қадар яшәйшәкләр. Менә Тукай билгеле көп әсәрләрен халықтың авыз иҗатына, аның фольклорына таянып ижат еткән. Менә шулай ук аның балалар өчен бүгенге көндә дә әле бик популяр булган әсәрләре, Су анасы, Шүрәле кебек әсәрләре. Белгәнебезчә, булар халык авыз иҗатыннан килә. Аны Тукай үзенчә шагыйрь буларак, талант буларак формасын табып эшләгән һәм укучыга тәкъдим иткән. Алар бүген дә безнең балаларны тәрбияләүдә бер генә дә әһәмиятен югалтмаган. Бигрәк тә бу заманда аларның әһәмияте бәлки әле үткән узган замандан чагыштырганда тагын да көчлерәктер. Менә күптән түгел генә без әкият дип аталган үзебезнең бик атаклы Курчак, Татар дәүләт Курчак театры белән аның Су анасы әсәренә мөрәҗәгать иттек. Һәм шушы поэма шигырь нигезендә Су анасы дигән пьеса яздык. Ул бүгенге көндә әкият театрында зур уңыш белән бара. Аны балалар, укытучылар, тәрбиячеләр бик яраталар. Менә бу гади генә булса да бик кызык мисал. Су анасында төп фикер шит әйберне, кеше әйберне генә түгел, гомумән шит әйберне, үзеңә тиешле булмаган әйберне урларга ярамый. Һәм нигезендә аның менә шушы фикер ята. Бу фикер исә безнең заманга икеләтә генә түгел, онлата, йөзләтә, тагын да турырак килә. Чөнки заман булгавыр. Әгәр дә без балаларны шундый рухи нигезендә, рухи нигезләр тәҗрибәсен файдаланып тәрбияләмәбез икән, үстермибез икән, киләчәк буынның рухи дөньясына, тәрбияви нигезенә шактый зыян килергә мөмкин. Тукай турында әлбәттә 1-2 сүз белән дә, 5-6 сүз белән дә, 10 сүз белән дә әйтеп бетерү һич тә мөмкин түгел. Ул җиргә, кешеләр янына, җир шарына һәм безнең бәхеткә татар булып иңдерелгән, Ходай тарафыннан иңдерелгән. Хәтта Тукайның да бунга сүзләр җитмәс иде, аның нинди шәхси икәнен әйтергә. Иңдерелгән бер илаһи зат ул. Һәм башта әйткән шикелле, тагын әйләнеп кайтып бер шок катып аласым килә минем. Ул да булса 27 ел гомер эчендә шундый гаҗәп мирас калдырган. Һәм һәммәсе дә бүген дә халык тарафыннан бик яратылып укыла. Чөнки моның бер фикер генә әйтәм бу нисбәттән. Моның сире нәрсәдә? Моның сире ул әнә шул үзе яшәгән халыкның, үзе аралашкан халыкның бәгыренә үтеп кереп, аның кайгысын, аның шатлыкларын уртаклашып иҗат иткән. Менә Тукайның бөтен бийеклеге дә шунда булса кирәк. Һәм әлбәттә аның үлемсезлеге бу.